Qozanda республика күләм Нечкәбил гаиләләр бәйгесе финалы үтте. Татарстанның төрле районнарыннан килгән иң актив гаиләләр беренче урын өчен ярышты. Тулырак Искәндәр Гыймалдинов репортажында. Ленин исемендәге мәдәният йортында Нечкәбил бәйгесенең финалы үтте. Катнашчы гаиләләр чыгышлары белән төп сорауга җавап бирәләр. Чын гаилә нинди булырга тиеш? Нечкәбил ул Татарстанның тату гаиләләре республика бәйгесе, республика горурлыгы һәм байлыгы. Ул гаилә җылысында милли үзенчәлекләрне, гореф-гадәтләрне, йолаларны да берләштерүче бәйрәм. Бәхетле, нык гаиләләр, Нечкәбилдә тынгысыз ханымнар һәрвакыт үрнәк булып тора. Менә бүгенге көндә конкурста катнашучыларга әле ул башландыгына, ул инде бүгенге көндә күп балалы гаилә әнисе булу, яңадан монда конкурста катнашу, ул бик зур батырлык. Монда инде аның беренче, икенче урыннары, ул бурыча әйткәндә чисто условно шартлы фикерләр инде алар. Фестиваль шартлары буенча һәр гаилә нинди дә булса гаилә бәйрәмен йоласын күрсәтергә, якыннары белән таныштырырга, хатын-кызларыбыз үзләре генә тойган, үзләренчә генә үреп барган гаилә матурлыгын күрсәтә белергә тиеш. Шулай ук җыр, бию, нәфис сүз кулланып, сайлап алган тема буенча үзеңнең зур булмаган бәйрәм чыгышыңны, үз гаиләң, үзең, тормыш иптәшең һәм балаларың турында сөйләгән видеосюжет тәкъдим итәргә кирәк. Конкурсантлар бик көчле, берсеннән-берсе һәр район үзенең битендә көчле гаиләләрен һәр яктан үрнәк булган, белемле, гыйлемле дип әйтик, спортта, ярышта катнаша торган көчле гаиләләрен җибәрә. Нечкәбил бәйгесе уникаль. Россиянең бер генә төбәгендә дә традицияларны хөрмәт итүче һәм саклаучы бәйрәм юк. Шулай ук бәйгенең әниләр көндә үткәрелүе дә үзенчәлекле. Чөнки әни булмаса, беребез дә булмас иде бу дөньяда. Искәндәр Гыймалдинов, Илдар Галиуддинов, Татарстан яңалыклары.